Сәхнәдә 50-нче еллардагы авыл тормышы сурәтләнә. Ишле гаиләдә авыр шартларда яшәүче Фатыйма ферма өендә гомер итә. Колхозга ярдәмгә килгән хәрби мехман белән танышкач, көчле мәхәббәт учагы кабына. Ләкин егет тиз арада китергә мәҗбүр була. 9 айдан соң дөньяга бала туа. Әмма уйнашчы исемен йөртмәс өчен бәхетсез ана сабыен баласыз гаиләнең ишеге төбендә калдырып китә. Танылган язучы Зифа Кадырованың повести буенча инсценировканы Нур театрының әдәби бүлек җитәкчесе Гөлнур Усманова язган. Аның өчен бу беренче тәҗрибә. Сүз сәнгате монда бик нык аз кулланыла, монда башка тел белән җиткерәсең вакыйганы да, хисләрне дә, тойгыларны да, менә шушыларның барысын да инде сәхнә теленә күчергәндә әлбәттә әйтергә кирәк, сүз сәнгатенең күп өлеше, иң матур өлеше төшеп кала. Фатыйма ролен Чулпан Раянова башкара. Артистка сөйләвенчә, катлаулы язмышлы персонажны уйнаган вакытта иң мөһиме чынбарлык хисен югалтмау. Бу спектакльдә мен инде сәхнәдә бик нык шулай бирелеп уйнасам да, инде сәхнә артына чыгу белән мин полностью стараюсь менә ул сәхнәдә булган бөтен вакыйгаларны сразу онытып, инде үземне ушка китерәм. Спектакльне куючы театрның баш режиссеры Азат Җиһаншин артистларга бик таләпчән, шул ук вакытта яшьләргә юл бирә. Динар Тимершәехов өчен бу беренче зур җитди роль. Иң башта җаваплылык, чөнки шундый роль беренче тапкыр миңа эләкте. Әле театрда 3 көн эшлим, шуңа карамастан миңа ышанып бирделәр һәм мин аларның уйларын, аларның теләкләрен акларга тиеш идем. Фатыйманың язмышына тискәре ягынты ясаган явыз, шул ук вакытта бәхетсез ана ролендә Айсылу Гомәрова. Ярату бит төрлечә була ул. Кайбер вакыт сыпырып кына торасың багына, кайбер вакыт кыйнап та аласың. Минем шундый гадәт бу спектакльдә. Что мин аны тукмап нитеп акылга өйрәтәсем килә. Аңлыймы багау, аңламыймы, шуңа бу ролемне нык яратам. Спектакль шактый тетрәндергеч. Тамаша вакытында залда күз яшьләрен тыя алмаучы журналистлар моңа дәлил. Безнең күңелләрдәге юшкынны шушы Фатыймалар белән селкетеп куйырга кирәк икән. Режиссер сөйләвенчә, әлеге спектакль хатын-кызга мәдхия уку. Төп персонаж Фатыйма никадәр авырлыклар кичерсә дә, һәр вакыт матурлыкка омтыла. Нур Татар дәүләт театры Фатыйма драмасын Казан тамашачысына да күрсәтергә ниятли. Быел сентябрь аенда Камал театрында Уфа артистлары гастрольләр белән килергә планлаштыра. Уфадан Миләүшә Латыйпова, Татарлар.